Jirşi bulmasam, min kim bulup işler idim. Min cevap Yigitke 70 hünerde az. Şunu 79'a min bilem. Davay söyle. Makta meni kar davay canım. Makta. Davay. Sen stроитель bulurğa keş bolğansın. Молодец. Min mi? Әйе. Чөнки син Ne bitirdiler de attılar. Muncha salдың, авылда үзең, bir үзең дисәк тә була инде. Bütün чертежларын ясап, bütün нәрсәсен туры китереп, YouTube'da әлләнди роликлар карап. Yar ispinki baran җыгылып төшерә. Безнең өйгә килгәндә bütün ремонтны һәм безнең фатирдагы хамамны иң башыннан азагына кадәр бер үзе ясап чыгучы ул Маратны. Шуңа күрә аның куллары алтын. Шуңа күрә Ашарга пешерергә ярата диген. Әни бүген бере кысарга итен бутын җибәрде менә баранины мариновать итеп бер секундга. Син былай да bütün кеше белә, син ашарга яратканны, сөйлә, ашарга пешерә сөйлә тәмле дә- әйярар инде. сөйлә, Бик сөйлә. тәмле итеп ашарга пешерә, бик Сөйлә, майлы Хәмәт. итеп һәм бик тәмле итеп. Юк,